Кіреш сөз автордан. Бу китапта мен уй фикерләребезнең тормышыбызга нинди зур йогынты ясау турында сөйләрмен. Сез уйларыгыз өстендә эшләргә өйрәнерсез һәм тормышыгызны үзегезгә кирәкле юнәлештә үзгәртерсез. Сез ничек итеп көчле булырга һәм тормышыгызны нинди итеп күрергә телисез, шундый итеп корырга мөмкин булуына төшенерсез. Минем карашка, кешеләрнең барлык проблемаларының да чыганагы булган иң беренче ялгышы матди дөньяны кабул итмәү, аны инкар итүдән гыйбарәт. Кешенең бу дөньяда даими рәвештә басым астында яшәвен истә тотсак, аның шушы рәвешле кабул итмәве бик табигый. Кеше артыгы белән газапланып яши. Без шулай икән, безнең табигый реакция нинди булырга тиеш соң? Әлбәттә, шитләшү, дивар корып, шуның артына яшеренү. Дөнья анда калсын, ә мин монда. Һәм без үз кулларыбыз белән корган тузакка төшәбез. Сез бу дөньядан кача-кача ничек итеп монда, шушы җирдә бәхетле булырга җыенасыз соң? Бу тормышта бәхет хисен татып караудан өмет үзеп, без үзебезне теге дөньяда бәхетле булырбыз дип тынычландырырга тырышабыз. Әгәр кеше югары көчләр кулы белән тудырылган зат икән, әгәр ул көч бу дөньяның һәр бер кисәгенә һәм безнең һәр кайсыбызга салынган икән, ул чагында безнең тынычлык һәм бәхет табарга омтылып, карашларыбызны күккә төбәвебез, үзебезнең монда җирдә яшәүебезне без омтылган югары көчнең бик күптәннән, иң баштан ук биредә булуын онытуыбыз аңлашылмый. Ул безнең һәр кайсыбызда һәм янәшәбездә. Без анда омтылабыз һәм монда тормышны танымыйбыз. Без рухи яктан бай булырга омтылабыз. Шул ук вакытта дөньядан төрле юллар белән качабыз. Рухият ул бу җирдә яшәү дигән сүз. Тормыш эчендә кайнауны аңлата. Безнең бу матди дөньяда үткәргән һәр мизгелебез шул рухи байлыкка, югары көчкә таба бер адым. Бу дөньяда яшәргә өйрәнәбез дип, без яшәешнең иң югары аспектларына төшенәбез. Үзебез дә иҗатчы булырга өйрәнәбез. Моннан качабыз дип, нинди уен уйнавыбызны аңлайсызмы сез? Физик дөньяны инкар итеп, оннан читләшеп, яшеренеп без үзебезнең югары көчләргә таба юлыбызны кисәбез. Әгәр безгә бу җирдә булырга язмаса, без монда килмәс идек. Димәк, без биредә үтәргә тиешле сабаклар да бар. Безнең яшәү мәгънәсе шушыннан гыйбарәт тә инде. Бу дөньядан качабыз икән, без ул сабаклардан качабыз. Шулай итеп, җирдә бәхеткә ирешү мөмкинлеген кулдан ычкындырабыз. Ыжмах бар ул, һәм ул җирдә. Ул без яшәргә өйрәнгәч һәм алдыбыздагы проблемаларны хәл итәргә өйрәнгәч, ишекләрен ачачак. Бу китапта мин сез тормышыгызны үзегез күрергә теләгәнчә итеп кыра алсын өчен, уйлар өстендә эшләү ысулларын мөмкин кадәр гади итеп язарга тырыштым. Чөнки әлеге вакытта сезнең тормышыгызда булган һәр нәрсәне үзегезнең аңыгызда һәм эчке аңыгыздагы уйларыгыз билгели. Шулай килеп чыкты инде, бу китапта урын алган мисалларның күпчелеге хатын-кызлар белән бәйле. Ләкин билгеле ки, аңа карап ул мисалларның тормышчанлыгы кимеми. Ир-егетләргә килгәндә исә, алар күңелләрен дөньяга ачарга өйрәнсен иде дип теләргә кала. Безнең заманда ир-егетләр бик нәзберек. Проблемаларың барлыгын таныганнан гына сезне берәү дә йомшаклыкта гаепләмәячәк һәм көлмәячәк. Шул ук вакытта ул проблеманы хәл итеп, хәтта икенче берәүнең ярдәме белән булса да, сез көчлерәк булачаксыз һәм тормышыгызда гармонияга ирешәчәксез. Сез бу китапны башыннан башлап та, уртасыннан яки ахырыннан тотып та тыңлый аласыз.
Әгәр сез тормышыгызда үзгәрешләр булуын телисез һәм сез аңа әзер икән, үзгәрешләр башланачак. Мин сезгә уңышлар телим. Владимир Васильевич Жикаренцев. Здравствуйте, дорогие друзья! Я искренне рад тому, что моя книга «Путь к свободе. Как изменить свою жизнь» выходит на татарском языке и в обычном виде, и в аудиоформате. Она проведет вас в мир ума и познакомит, как работать с мыслью. Овладев силой мысли, вы сможете строить свою жизнь такой, какой хотите ее видеть. Какие у вас мысли, такая и жизнь. Думайте, живите, действуйте так, чтобы было хорошо вам, людям вокруг вас и всей стране. И у вас все получится. Я желаю вам счастья. Я благодарен всем, кто помог этой книге выйти в свет. И особенно я благодарен Руслану и Илье Ахуновым.